да салат. Салат була, һәм кәбестәләр дә була. Пекин кәбестәсе төрледән төрле салатлар барысы да вакытында утыртып кына өлгер. Кырлай агрофирмасы теплицасында эш бер көнгә дә тукталмый. Biz grafik буенча барабыз инде. Графикны безнең основной покупатель Белая дача, Алабуга, Мәскәү, икесе. Агрофирманың бүген төп игътибары бәрәңгегә юнәлгән, алар бу яшелчәне иң күп үстерүче хуҗалыкларның берсе. Шуңа да авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров барлык келәтләрне карап чыга. Безнең 30 гектар. Симәнә бәрәңгесе шактый яхшы сакланган, беренчедән ике яктан да күренә. Иң мөһиме инде ул 4-5 урында күренә башлады. Бүген Арча районында 5000 тонна бәрәңге симәнәсе әзер. Аны 1000 гектарда утыртачаклар. Районда техникада яхшы хәлдә, 700 тракторның 99% кырларга бүген чыгарга әзер. Коронавирус китереп чыгарган чикләүләр әле авыл хуҗалыгына җитди йогынты ясамаган, ләкин барлык саклык чаралары үтәлә. Алла сакласын, кирә күрмәсен дип уйдыйбыз инде. Моның буенча шуңа күрә инде менә җитәкчеләргә әйткәндә дә барлык Роспотребнадзор куйган таләпләрне үтәп, егетләрне һәм кызларның да эшкә килгәндә эшләтергә маскалар, перчаткалар, күзләренә күзлекләр, аннан соң дезинфектатлар. Көньяктагы Нурлатта инде чәчүгә тотынсалар, Арчада 2 атнага соңрак чыгачаклар. Районның төньякта урнашуы үз эшен эшли. Кырларның кайчан җитешәчәген министр шәхсән чыгып карады. Уҗым культурасының ничек кышлавын сорашты. А зимой кырварын карасак, чынлап теге, в общем, кырвары начар түгел дип әйтәсе килә. Әле быел менә һава торышы бит, әле бүген кар да яуып ауды, минуска да китте. Кырвары матур. Арчада үсемлекчелек белән терлекчелектә дә яңа сезонга әзерлек бара. Мендүш авылы фермеры 120 баш сыерга яңа комплекс төзегән. Хәзер дәүләт ярдәме белән техниканы яңартырга тели. Шәһәрдән кайтучы белгечләргә дә йортлар төзелгән. Яңа Кырлай авылында шундый 5 йорт, аны арендага бирәчәкләр. Арча районыннан Айзат Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.